Devam etәбез. 7 март көнне үзенең алтын юбилеен Иске Уренбаш авылында туып үскән милләттәшебез Насырова Рушания Рамил кызы каршылаган. Аңа 50 яшь тулган. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан әнисе Саҗидә, апасы Римма, тормыш иптәше Радик, балалары Равил, Илалия һәм Иделия котлыйлар. Гомер дигән елгалары туктамый ага икән. Ничек чәчләргә шал кермәсен ди инде. Үз балаңда алтын юбилеен каршы алганда. Бу татлы картлык кызым. Шөкер, синең дә гомер уртаңны күрә алам. Безнең якыныбыз авылда 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең медицина училищесына укырга керде. Кулына белгеч кәгазен алып, Ширдатлы бистәсенең хастаханәсенә эшкә урнашты. Шул вакыт булачак тормыш иптәше Шамил белән танышты. Мәхәббәтләре өчен хисләр булу сәбәпле алар матур гаилә кордылар һәм тормыш иптәшенең туган ягына, Ширдатлы районы Абдуллова авылына күчеп киттеләр. Шул дәвердә бу дөньяга 5 бала тудылар. Аларның 4 батыр уллары һәм 1 сыкланып туя алмаслык кызлары бар. Миләүшә кызлары тормыш иптәше Булат белән әти-әниләрен бәхетле итеп газиз оныкларын Азалия һәм Илфатны бүләк иттеләр. Уллары Салават, Булат, Рифат һәм Илнас әлегә үз яннарында булып, әти-әниләренә зур хуҗалыкта ярдәм итеп яшиләр. Күгәрченем, сөекле балам, яраткан сеңелем һәм апабыз. Сиңа сыңсыкланмаган кешеләр гомумән бармы икән тирәңдә? Син биргән гомереңне бик күпләргә үрнәккә куярлык итеп үтәсең. Гаиләңдә уңган хуҗабикә, эшендә хөрмәт ителгән белгеч булдың. Тормыш иптәшең өчен син аңлый алган, бар яктан да ярдәм иткән, сөекле, тугрылыклы хатын. Авырлыкларсыз бу тормыш булмый инде ул билгеле. Ләкин аның һәрберсен син сыгылмыйча, күтәргән башың белән уздың. Алда да Раббым, шушы балаларыңның мәрхәмәтен, кадер-хөрмәтен генә тоеп яшәргә насыйплар кылсын. Безгә күрсәткән изгелекләрегез өчен ике дөнья бәхет сәгадәтен татырга насыйплар кылсын. Ак фәрештәдәй пак күңелеңә Раббым тап тимәсен. Саулыгың какшамасын. Ә мин сине, балам, үз догамнан ташламыйча, мәңге риза булып яшәрмен. 50-не артык күп сан дип уйлый күрмә. Русча әйткәндә бу пустяк кына. Әле тагын шуның кадәр үк яшисе бар. Вакытны санамаган кешеләрне бәхетле диләр. Менә без дә сиңа вакытны санамыйча гомер итүеңне телибез. Юбилеең мөбарәк булсын. Алтынга тиң балама алтын юбилей килде. Аның алсы йөзләренә тагын матурлык бирде. Бүген ихлас күңелләрдән сине котлап китәбез. Җылы йөрәктән иң кайнар теләкләрне бирәбез. Тәүфыйклы балаларыңа сыкланып кына яшә. Гомер буе булсын әле газиз ирең янәшә. Оныкларың әбекәй ди, әнкәй ди балаларың. Яратып, сөеп дәшәләр ни бары туганнарың. Газиз әнкәң синнән разый, гомер матур ителгән. Шөкер Аллам, өегезгә матур юбилей килгән. Табыннар артында котлап, сиңа теләк теләдек. Синең хакта иң матур сүзләр белән сөйләдек. Субханалла, күз тимәсен, мул булсын бәхеткәең. Матур җырларга тиң булсын алтыным гомеркәең. Кадерле Рушания Рамилевна, якыннарыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм алар сайлаган матур җырны бүләккә юллыйбыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бар.
Ko'ngildagisen aytmaysan, men aniq bayon bilin. Sen menga narsa tilaysan, men senga shuni tilayman. Ko'ngildagisen aytmaysan, men aniq bayon bilin. Sen menga narsa tilaysan, men senga shuni tilayman. Do'stlarim, men sizga to'g'ri muhabbat tilayman. Shu qadar matur dunyoni shu bilan tamsizlami? Bergan shoxlar bik matur bik